Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Сулейманов Нурали Акрам улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шушы гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Дания, кызы Гөлнара Кияве Арслан, аныклары Усман һәм Әминә, кодагые Алисә, кызы Галия, тормыш иптәше Дамир, аныклары Амир һәм Амил, кодагые Камил һәм Халидә, кызы Мәрьям котлыйлар. Аларның җылы теләкләренә барча туганнары да бик теләп кушылалар. 1963 елның 21 ноябрендә якты дөньяга Сулеймановлар гаиләсе, әбиебез Халисә, бабабыз Әкрамның икенче баласы булып, газиз кешебез аваз сала. Барлыгы 6 уллары туса да, озын гомерле булып, 5-се генә үсә. Бер энеләре кызганычка каршы 7 яшендә вафат була. Әтиебез кичкенәдән үк бик сабыр, тырыш, тыйнак, уңган егет булып үсә. Мәктәпне укып бетергән мизгеленнән үк диярлек ул җиң сызганып, нужа арбасын тарта башлый. Озак еллар заготовитель булып эшли, шул ук вакытта сәүдә тармагында да эш алып бара. Гомере буе без әтиебез, тормыш иптәшем артында үзебезне бар җилләрдән дә ышыкланган итеп хис иттек. Чөнки ул гаилә башлыгы вазифаларын тиешле килеш үти алды. Ул барыбызны да чын аталарча яратып, хатынына җылы карашы, киң йөрәге белән мәхәббәт бүләк итте. Шуңададыр, без озак еллар кулга-кул тотынып, күпләргә үрнәк булып яшәп киләбез. Кадерлебез безнең бик аралашучан, барысы белән дә уртак тел таба ала. Һәр вакыт бар кешегә дә ярдәм итәргә хәзер тора. Кадерлем минем, бүген синең матур туган көнең. Шул уңайдан ихластан сине котлыйсым килә. Бар йөрәгем түреннән чыккан теләкләрне бары сиңа җиткерәм. Гомер юлларымда тик син генә таянырдай ныклы тал тирәк. Гомер үтә, инде күпме еллар син генә дип тибә ул йөрәк. Алгы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк. Синнән җылы алып һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Бу тормышның җил давылларыннан юлларымда саклап барышым. Кайгы шатлыгымны уртаклашып, ай кояштай балкып янышым. Синең кебек беркем ярата алмый балаларны, аныкларыңны. Синең кебек беркем бирә алмый иркәләүне, сөю һәм назны. Янәшәмдә сине тою җитә, аңлар өчен олы бәхетне. Минем күңел канат кагып яши, синең белән мин бик бәхетле. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Горурланып сыкланабыз әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез, без яратабыз сине әтиебез. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй туган көнең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Безнең өчен син һәр вакыт үрнәк, безнең өчен син һәр вакыт кирәк. Кадерле кодабыз, бар изге теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, без дә сиңа үз хөрмәтебезне һәм ихтирамыбызны белдерәбез. Син чыннан да бик киң күңелле кеше. Шуңададыр, гаиләң нык, балаларың тәүфыйклы, үзең чын ир-ат исемен йөртәсең. Алда да теләгебез исән-имин булып, кодагыебыз белән парлы килеш, бала аныкларыгызның бәхетенә куанып яшәсәгез иде. Котлы булсын кода туган көнең. Бездән сиңа изге теләкләр. Сәламәтлек, бәхет, шатлык теләү булсын иде изге бүләкләр. Ташламасын уңыш дигәннәре, тормышыңнан таты ләззәтне. Бүләк итсен барлык кардәшләрең, хөрмәт дигән олы бәхетне. Хөрмәтле Нурали Акрамович, яраткан тормыш иптәшегез һәм бала аныкларыгыз, туган көнегез белән котлап, алтын йөрәгегез, бар яхшылыкларыгыз өчен рәхмәт әйтәләр һәм үзләренең музыкаль бүләкләрендә тыңларга чакыралар.
саклаучым, иң кадерле кешем син.